Казанның Салават күпері микрорайонында Әлфия Авзалова урамындағы 9-нчы йортта яшәүчеләр яңа фатир ачкычларын алды. Социаль ипотекага төзелгән йортта фатирлар бюджет оешмалары хезмәткәрләренә, яшь һәм күп балалы гаиләләргә, ятим балаларга, авария хәлендәге йортларда яшәүчеләргә бирелде. 17 катлы йорт торак һәм шәһәр мөхите илкүләм проекты тормышка ашыру максатында төзелде. Спасибо вам большое, наши долгожданные ключи. Ачкычлар кулда, документларда барлык имзалар куелган. Менә ул 2 бүлмәле яңа фатир белән танышуның шатлыклы мизгелләре. Кызы Аида белән Антонида Шафикова өчен бу тормышта яңа этап кына түгел, иркен, уңайлы шартларда яшәү мөмкинлеге барлыкка килде. Үз хыялларында алар инде мебель, пәрдәләр һәм матур люстрлар сайлап алганнар. Элек кичкенә генә бүлмәдә яшәгәннәр. Без тулай торак бүлмәсендә яшәдек. Бүлмә зур түгел, 14 квадрат метр. Яңа фатирда 50 квадрат метр. Үз залы, йокы, аш-су бүлмәсе барлык уңайлыклар да бар. Әлфия Авзалова урамындагы 9-нчы йорттагы уңайлы фатир ачкычларын барлыгы 40 яшь һәм күп балалы гаилә. Шулай ук бюджет оешмалары хезмәткәрләре, ятим балалар һәм авария хәлендәге йортлардан күченүчеләр алды. Биредә җылыткычлар җылылыкны саклый, тавыш изоляциясе буенча өстәмә җайланмалар куелган. Балалар мәйданчыклары күп функциялы, барысы да исәпкә алынган. Ял итү өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Йорт янында мәктәп һәм 2 балалар бакчасы бар. Аның берсе эшли, икенчесе төзелеп бетү алдында. Тиздән янәшәдә күл һәм фонтанлы паркта булачак. Бу яңа йортка күченүчеләргә бик ошый. Кышын фатирларда һәм подъездларда җылы. Ләлә Зайнуллина, Инна Данилова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.